Мен Кукмара районының Харис Вахапов исемендәге төп гомуми белем мәктәбеннән килдем. Безнең мәктәптә мәктәп урманчылыгы эшләп килә. Мин 2нче елын гына эшлим. Бу конкурска без беренче тапкыр катнаштык һәм шушы конкурста катнашып беренче урынны алдым. Балалар да үзләренең направлениелары белән катнашты. Монда инде урманны саклау, янгын сүндерү һәм башка номинацияларда катнаштылар, актив катнаштылар. Ошадымы сезгә менә әлеге бәйгә тагын катнашачаксызмы? Бу безнең беренче тапкыр гына оештырылды һәм бу бәйге дәвамлы булсын инде. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Алдагы елларда да тагы да активлашып, өйрәнеп, номинацияларны килербез дип уйлыйбыз. Үзегез шәхсән ничек әзерләндегез? Үзебез безнең инде Кукмара районы лесничество урманчылыгы белән бергәлектә әзерләдек балаларны. Чыгып кына алып. Чистота